Кешке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар турында. Ятимнәр йортыннан гаиләләргә алынган балаларның 100-се киридән ятимнәр йортына кайтарыла. Бу хакта бүген депутатларга җиткерделәр. Дәүләт советы сессиясеннән Фәйрүзә Мәҗитова репортажы. Балалар бакчасы турында инде 2 ел хыяллана. Ышандыралар, январда менә ачыла дип, февральдә, мартта. Ни өчен Сарева бистәсендә яшәүче әти-әниләр интегә аларның зарын Нияз Рахман тыңлап кайтты. Казан лайыклары бары тик канун нигезендә эшләячәк. Бүген депутатлар һәм эшмәкәрләр инде закон проектын карады. Тулырак Руслан Судинов. Кырым язына 5 ел. 5 томлы фундаменталь Кырым татарларының тарихы әзерлебез. Татарстан белән Кырым арасында нинди хезмәттәшлек урнашты? Айза Шаймарда. Татарстанда узган ел гаиләгә алынган балаларның 100-е кабат ятимнәр йортына кайтарылган. Бүген бу хакта Дәүләт советы сессиясендә Мәгариф һәм фән министры хәбәр итте. Шулай ук бу утырышта Татарстан казнасына 5 миллиард сум акча өстәлүе, балаларга 29 яңа бакча һәм 7 мәктәп төзеләчәге дә әйтелде. Илкүләм проектларны финанслау һәм акчаларның кайда тотылуы турында да сүз барды. Чыгышларны исә Фәйрүзә Мәҗитова тыңлады. Сессияның көн тәртибендә 30 мәсьәлә, аларның берсе республикада мәгарифне үстерү программаларын гамәлгә ашыру буенча узган елга хисап. Туган телләрне өйрәнүнең һәм туган телләрдә укытуның тулы бер системасын тотрыклы саклау, ана телендә белем алу һәм ана телен өйрәнү өчен шартлар тудыру, республикадан читтә яшәүче милләттәшләребезгә телебезне өйрәнүдә ярдәм күрсәтү, өстенлекле эш юнәлешләребезнең берсе. Быел балалар бакчаларында 2 яшькәчә сабыйларга ясли урыннары булдыру һәм мәктәпләрне бер сменалыга калдыру буенча зур эш башланачак. 29 балалар бакчасы, 7 мәктәп һәм 3 урта белем йортына янкырылма салына. Бу 2022 елга кадәр бакчаларда 6000, мәктәпләрдә 9000 өстәмә урын дигән сүз. Ятим балалар темасы залда утыручыларга аяз көнне яшен суккан кебек тәэсир итте. Бер елда гаиләләргә алынган 100 бала ятимнәр йортына кире кайтарылган. Это по разным причинам, где-то Төрле уллыкка алган әти-әнисе дә кире кайтара, кайбер очракларда опека органнары гаиләнең хәленә, ата-ананың үз-үзен тотышына карап сабыйларны үзләре алырга тырыша. Безнең балалар йортында барлык шартларда бар-барын, тик аларга әти-әни мәхәббәтен, җылысын алыштыра алмый, шуңа да без бу балаларны гаиләгә урнаштыру ягында бер кайтарган балаларга икенче гаилә эзли башлыйбыз. Гаиләдән кире кайтарылган балалар белән психологлар эшли. Опека органнары алдында бала алырга дип килүче әти-әниләрнең әзерлеген тагын да арттыру бурычы тора. Дважды страдают дети, оставшиеся без родителей, без попечения. Приемная семья забирает, а там не получается, обратно в приют. Дважды теряют родителей, целая трагедия для молодых людей. Почему так происходит? Что там надо сделать? Как дальше отрегулировать эти вопросы, Гузель Любисовна? Мы ждем от вас каких-то предложений. Бүген Татарстандагы 11 мең ятимнең 94% икенче гаиләләрдә яши. Сабыйларны үз әти-әнисе белән үз гаиләсендә калдыру өчен дә зур эш эшләнә ди республикада бала хокуклары буенча вәкаләтле вәкил Гүзәл Удачина. Важным индикатором наиболее... Гаилә хәлен алдан күреп аларга булышу программаларыбыз да бар. Әйтик, узган ел әти-әниләрен алкогольдән давалап 344 баланы үз гаиләсендә калдырырга булыштык. Аерылышучылар да күп. Узган ел 13 мең ярым гаилә таркалган. Алардагы 11 мең бала хәзер я әтисез, я әнисез яши. Бу мәсьәләләрне хәл итү өчен хәзер вәкаләтле вәкилдән тәкъдимнәр көтелә. Фәйрүзә Мәҗитова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. 2 ел көтелгән балалар бакчасы төзелеп бетсә дә, ачылмый. Питрәч районындагы Царево торак комплексында яшәүчеләр бүген аптырашта. Бина 100%-ка әзер, ник ачмыйлар дип баш вата атаналар. Бу микрорайонда гына да ким дигәндә 160 сабый чират көтә. Ачылыш нигә сузылганын Нияз Рахман ачыкларга тырышты. Казанда йөреп торган кийинче баламны алдым ышанып, потому что нереально тоже башына белән һәркөнне Казанга йөрергә балам. Ләйсән Сөләймановның сабые әлеге бакчага барырга тиеш, тик башка әти-әниләр кебек үк ул да аптырашта. Инде сентябрьдә үк ачылырга тиешле, бина һаман ябык. Ышандыралар, январда менә ачыла дип, февральдә, мартта, инде апрель җитә, садик һаман ачылмый. Монда түләүле бер бакча бар-барын, ләкин анда урын күптән юк диләр. Яңа бинага 160 бала йөрергә тиеш икән, күбесе өйдә утыра. Когда квартиру здесь покупали, то есть Без монда фатир
федералга алтын таулар вәгъдә иттеләр. Мәктәп, эш балалар бакчасы, берсе дәүләтнеке, тик бүген аларның берсе дә юк. Без чит төбәктән монда күчеп килгәнебезгә үкендек. Мин бу балалар бакчасы ачылуны зур түземсезлек белән көтәм. Тик әлегә кадәр юк бит, документлар белән һаман ниндидер кыенлыклар бар диләр. Әлеге балалар бакчасының тәрәзәләренә инде бүген хәтта пәрдәләр эленгән, ул эштән дә, тыштан да тулысынча әзер ди монда эшләүче хезмәткәрләр. Шунысын да әйтергә кирәк, хәтта монда балаларны җыеп, ачылу тантанасына багышланган чаралар буенча репетицияләргә кадәр үткәрәләр. Тик ни хикмәт, бүгенгә кадәр монда сабыйлар тавышы яңгырамый. Ачылмаган бакчаның мөдире дә бар, моннан тыш ул эшкә керешергә әзер хезмәткәрләрне туплаган, алар һәммәсе эш көтә. 23 июля. Мине 2018 елның 23 июленнән бирегә рәсми рәвештә эшкә алдылар. Калган хезмәткәрләр әлегә исемлектә генә теркәлмәгәннәр. Ашар өчен документлар әзер түгел диләр. Почти 1 ел унда була инде эш китабысында. Хәзер тагын сентябрь була инде. Нинди документ әзер түгел һәм бу эш өчен кем җаваплы? Әлеге бакчаны төзүгә заказны Татарстанның баш инвестиция төзелеш идарәсе бирә. Петераш районы хакимияте әлеге балалар бакчасы безнең карамакка тапшырылмады диләр. Димәк, сөйләшер өчен сүз дә юк. Әгису җавапны хаташа юллады. Россиянең шәһәр төзелеше кодексы нигезендә төзелгән бина эксплуатацияләүгә рөхсәт алынганнан соң файдалануга тапшырыла. Петераш районы башкарма комитеты тарафыннан Царево усадьбасы торак комплексында балалар бакчасын 2019 елның 11 февралендә файдалануга тапшыру өчен рөхсәт бирелде. Объектларны эксплуатацияләү мәсьәләләре баш инвестиция төзелеш идарәсе компетенциясе түгел. Мәсьәләгә ачыклык кертүне сорап, без төзелеш министрлыгына мөрәҗәгать иттек. Хәзер документларны рәсмиләштерәләр. Якын арада бакча ачылырга тиеш дип вәгъдә бирәләр. Гомумән бу ел республикада 30-дан артык бакча ачылырга тиеш. 2022 елга кадәр Татарстанда сабыйларны урын белән тәэмин итү хөкүмәт куйган бурычларының берсе. Петераш районыннан Язрахман Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Бүгін Қозанда соңғы юлға Россия һәм Татарстаннан атказанган табибы эндоскопия кафедрасы профессора Владимир Муравьевны озаттылар. Заманында ул Қозанда барт хәрәкәтен башлап җибәрүчеләрнең берсе була. Кемнәр өчендер кумир, кемгәдер алтын куллы табиб, барысы да аның чын кеше булуына сызыклый. Җырлап атлый ул тормыш юлыннан, әмма табиб һөнәрен сәхнәгә алыштырмый. Владимир Муравьев медицина тормышымның мәгънәсе дип әйтә торган була. Ул караган пациентлар саны 200 меңгә җиткән. Бүген аны соңгы юлга озатырга килүчеләр дә залга сыймады. Якыннары, хезмәттәшләре, пациентлары аны халык табибы дип йөрткәннәр. Спас моего мужа. Ул минем иремне коткарды. Беркем ярдәм итә алмаган иде. Якты кеше булды. Шундый кешеләрнең китүе кызганыч. Шулай әйтәдер, аның ул сүз әйткәч, яшәшик килә. Сразу эштән ниндидер шул позитив яклары, бөтен яхшы якларын дип инде уйларга яхшы турында гына. Менә ул шундый врач иде. Я начинал заниматься эндоскопией до нашей эры, как говорят. Вот, тогда не было фиброскопов. Республика онкология диспансерына ул 1972 елда килә, эндоскопия бүлеген оештыра. 40 ел гомерен диагностика һәм оператив эндоскопияга багышлый. Татарстан Россия сәламәтлек саклау тармагы өчен бу бик зур югалту безнең арабыздан медицинада әйдәп баручы белгеч китте. Һөнәренә тугры пациентларына мәрхәмәтле, аны Россия, Европа клиникаларына эшкә чакырдылар, әмма ул үз хезмәт урынын алыштырмады. Владимир Муравьевка 71 яшь иде. Авыру аяктан йыкканчы эштә була, үзенә алмашка 1200 табиб әзерли. Бөтен кешене менә үзе белгәнгә өйрәтергә тырышты. Бик хөрмәт иттем мин аны. Мин әйтәм, минем укытучым. Зур хәрефле укытучым. Эндоскопия тармагы үсешенә керткән өлеше өчен алтын медаль белән бүләкләнгән, җыр фестивальләре белән бөтен Советлар Союзына әйләнеп чыгарга өлгерә. Ышанычлы дус, ныклы терәк. Я второго такого не знаю. Мин аның кебек икенче бер кешене белмим. Нәрсәгә алынса да ул аны начар итеп эшли алмый иде. Тәүлекнең кайсы вакытында дәшмә, һәр вакыт ярдәмгә килде. Андый дусны югалту авыр. Владимир Муравьевның истәлеген мәңгеләштереп, диспансерга аның исемен бирү һәм аңа багышлап җыр фестивален булдыру тәкъдиме дә яңгырады. Может быть, на этом снимке вместе мы последний раз. Гүлназ Сәфетдинова, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы.
Бүгін тонылған тележурналист эфир каналы олы барушысы Алексей Кулешов арабыздан кетті. Аңа небары 39 яшыйды. Біріншелі фораз бойынша ол үпке ялқынсынуынан өлі. Әзір түгел сәбәпні ашықлар үшін экспертиза нәтижесін көтәбіз дейділер Сәлемәтлік сақлау министрлығында. Алексей Кулешов қызмет юлын Яшілүзән телевидениесінде башлай қозанда яңалықлар корреспонденті болып давам еті. Эфир телеканалында 2003 жылдан берілі. Ұста олы барушы сәлетлі, тәжірибелі журналист, кейін һәм юмшақ көңілі кішілерге қарата игіліклі ғаділ иді деп әйтәлер аның турында хезмәттәшләре. Алексей Кулешов белән шәршәмбе көнне иртәнге 9-да 7-нче хастаханәдә хушлашып, Яшелүзәндә җирләячәкләр. Башка темалар хакында тиздән ларек киоск сәүдә итү өчен җайлаштырылган йөк машиналарыннан сату өчен кагыйдәләр үзгәрә, күчмә сату итүчеләргә карата яңа закон проекты әзерләнә. Аны тиздән Россия Дәүләт Думасында кабул итәргә тиешләр, бүген Казанда аның кайбер пунктлары буенча эшмәкәрләр һәм җитәкчеләр дә фикер алышты. Здесь порядка, наверное, 15-20 видов цветов. Анастасия Шевченко чәчәк бәйләмнәре белән 20 ел шамасы сату итә. Хәзер гаиләнең 5 чәчәк сату ноктасы бар. Тәҗрибәдә тугры сатып алучылар да шактый, әмма иртәгәсе көнгә ышаныч кына юк дип белдерә. Большие федеральные сети. Без Казанга зур федераль шелтәрләр килеп, бөтен Казанны алыр дип куркабыз. Аларга биредә урнашкан өчен түләү мөһим дә түгел. Безне шул борчый. Хәзер ларек киоскларда сәүдә итүчеләр өчен яңа закон проекты әзерләнгән. Ул стационар булмаган һәм читтә сату алу итүчеләр өчен карала. Проект 4 ел эшләнгән, аны хәзер Россия Дәүләт Думасында беренче укылышта карарга тиешләр. Бүген Казанда депутатлар эшмәкәрләр документның иштәлеге белән фикер алыша. Проектта сәүдә нокталарында эшләү нормаларында анда урнашу, рәсмиләштерүдә бар. Ассортимент может 50 на 50 меняться. С одной стороны, это расширяет права предпринимателей. Закон проекты эшмәкәрләрнең хокукларын киңәйтә. Күбрәк җитештерергә дә, сатарга да мөмкин. Шул ук вакытта архитекторлар, шәһәр мэрлары сорауларын бирә. Казанда законсыз киоскларга каршы көрәш дәвам итә. Узган ел гына шундый 1000 киоск барлыгы ачыклана, яртысын үзгәртергә, моторларга туры килгән. Хәзер эшмәкәрләргә анда эшләргә мөмкинлек бирәчәкләр, үзенчәлекләр дә юк түгел. Мы попросили отразить в законопроекте. Без проектта стационар булмаган сәүдә нокталарын күп фатирлы йортлар территориясында урнаштырмауны сорадык. Чөнки күп очракларда эшмәкәрләр мәнфәгатьләрен кайгыртып, халык фикере күләгәдә кала. Кайберәүләр үз эшләрен нәсел дәвамчыларына калдыра аламы? Шул борчый. Мне когда-то исполнилось там 70 лет, и я по физическим, скажем так, в принципе, не смогу осуществлять деятельность. Почему мне не оставить своим детям? Закон проекты буенча фикер алучылар әле алга табада дәвам итәчәк. Утырылышларда кертелгән өстәлмәләр Россия Думасында да каралырга тиеш. Руслан Хусейнов, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Казанда язган законсыз кар чүплекләре арта төрле оешмалардан чыккан акмасыны теләсә кая алып барып аударалар. Андый төр закон бузучылар белән төрле заманча җайланмалар белән көрәшәләр. Иң кулай ысулларны берсе мондый урыннарны һавадан квадрокоптер ярдәмендә ачыклау. Мәгълүмат килеп җитү белән ул урынга экологлар юл тута. Быел гына Казанда шундый 37 майдан ачыклана. Шуларның берсенә бүген башкаланың Нурихан Фаттах урамында юлыктылар. Закон бузучыларны административ җаваплылыкка тартачаклар. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз салдагы минутларда. Казан үзгәрә һәм матурлана. Делается вручную, это даже не машина какая-то делает, это все вручную. Быел Казанда күпме мәдәни үзәк, китапханә һәм балалар музыка мәктәпләре төпләндереләчәк. Чулпан Касымов ачыклады. Тракторларда биатлон ярышы Удмуртиядә экстремаль узышлар үтте. Тибратларда көч сынашучылар турында Гөлназ Минятова. Бүген Рөстәм Миннеханов Бердәм Россия партиясе Югары Советының бюро утырышында катнашты. Әлеге чара видеоконференция рәвешендә оештырылды. Утырыш Совет рәисе Борис Грызлов җитәкчелегендә үтте. Чарада катнашучылар партия эшләре турында фикер алыштылар һәм башка көнүзәк сорауларны да күтәрделәр. Иннополис яңа 7 резидентлы һәм 2 ширкәтле булды. Әлеге яңа компанияләр вәкилләре белән бүген президент очрашты. Рөстәм Миннехановка резидентлар Иннополиста эшләячәк проектлары турында сөйләде. Ширкәтләр 660 миллион сум акча кертәчәк. Монда зур федераль сәүдә шелтәрләре дә бар. Алар сатып алучыларга мобиль кушымталар ясарга җыена. Шулай ук нефть скважиналарының геофизик яктан өйрәнү системасын булдыру, сатып алулардан фораз ясау программасын булдыру да карала. Рөстәм Миннеханов учратында резидент булудан тыш бизнесны җәелдерә алу кирәк диде.
Россия лидерлары сафында 2 Татарстанлы Сочида конкурс нәтиҗәләре билгеле булды. Җиңүчеләр арасында Рөстәм Гомәров һәм Владимир Жаворонков. Беренчесе стандарт проектын тәкъдим итә, икенче катнашучы онкодиспансерда эшли һәм үз тармагы буенча проект әзерли. Конкурс финалына илнең төрле төбәкләреннән 300 кеше узган иде. Шуларның 104-е җиңүче. Аның йомгаклау өлешендә Татарстан президенты да остаз буларак катнашты. Дмитрий Медведев чит илдә яшәгән югары белемле кадрларны ватанга кайтару буенча Татарстан программасын хуплады. Бу хактагы буйрык Россиянең министрлар кабинеты сайтына урнаштырылган. Әлеге программа ярдәме белән 2021 елга кадәр республикага 450 ватандашны җәлеп итү каралган. Төрле тармактагы белгечләр турында сүз бара. Алар фәнни тикшеренү һәм уйлап табулар аша Татарстан икътисады үсешенә зур өлеш кертер дип көтелә. Альбина Шахимуратова катнашында опера студиясе ачу Азияна һәм Салават күпер микрорайоннарында яңа мәдәни үзәкләр төзү. Бу турда бүген Казан мэриясендә эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә сөйләштеләр. Хәзер 7 мәдәни оешманы төзекләндерәләр. Башкаланы быел тагын нинди үзгәрешләр көтүен Чулпан Касыймова белеп кайтты. В ветхом состоянии оно не подлежало капитальному ремонту. Ничә еллар Сәйдәш мәдәни үзәгенең изе кашы булган мозаика хәзер тулысынча яңартылган. Искесен саклап булмады диләр, янәсе ватылып яраксыз хәлгә килгән. Яңасы заманча технологиялар ярдәмендә ясала. Төп нөсхәсеннән берни белән дә аерылмый диешчеләр. Это все вручную. Әлеге панно 180 квадрат метрны алып тора, һәрбер бизәге кулдан эшләнеп, пыялалары аерым-аерым ябыштырылды. Моның өчен 7 ай вакыт китте. Мәдәни үзәк капремонт программасына кертелгән. Аның нигезе ныгытыла, җылыту һәм җилләтү системалары, түбәсе, электр шелтәре алыштырыла. 3000 бала өчен түгәрәкләр ачылачак, 500 тамашачы сыйдырышлы зал эшләчәк. Монда ук Альбина Шахимуратованың опера классын булдыру күздә тотыла. Әкренләп үзебезнең концепциябызны төзеп барабыз. Монда да бик каты кызык һәм тамашачыга, халыкка кызык булачак ни өчен килеп безнең клубный формирование кружокларга йөрергә, үзләренә ниндидер ачылыш, үзләренә кызыклык таба алалар. Төзекләндерү эшләре инде 80%ка башкарылган. Хәзер инде бинаның тышкы ягын матурлыйлар, тиздән биредә кеше утырып ялысын өчен урындыклар куелачак һәм 100 кешегә исәпләнгән машина кую урыннары да булачак. Мәдәният йорты, китапханә һәм балалар музыка мәктәпләре, барлыгы 49 мәдәни объект капиталь төзекләндерүгә мохтаҗ. Безгә иң элек башлаган эшләрен тәмамларга кирәк. Сүз Чулпан Сәйдгалиев Сәйдәш мәдәни үзәкләре турында. Кырыцыткин һәм Мәүлүд урамында урнашкан икенче китапханә турында бара. Азияна һәм Салават күпере микрорайоннарында да яңа мәдәни үзәкләр булачак. Что касается Салават күпере. Салават күперендә мәдәни үзәк төзү геймпланга кертелгән, әлегә аның урынын билгеләү һәм тикшерү эшләре бара. Проект да төзелә. Президент программасы буенча узган ел Мәскәү үзәге һәм Ленин исемендәге комплекс ачылды. Хәзер биредә көн саен мәдәни һәм эшлекле очрашулар уза. Балалар һәм өлкәннәр җыр һәм бию коллективлары шөгыльләнә, түгәрәкләр эшли. Чулпан Касыймова, Андерсон Тальцев, Яңа гасыр каналы. Бүген Кырымның Россиягә кушылган көне нәкъ 5 ел элек 2014 елның 18 мартында Кырым Республикасы белән Севастополь шәһәрен Россия составына кушу турында дәүләтара шартнамәгә имза куелды. Кырым халкының 96% референдумда берләшү өчен тавыш бирә. Бу 5 ел дәвамында Татарстан белән Кырым арасында нинди багланышлар барлыкка килде? Бу хакта киләсе материалда. Бакча сарай һәрвакыт тарихи сихри көчкә ия. Бу Кырым ханлыгының соңгы башкаласы. Ханнар сарае бүген дә сафта һәм бу якта күбрәк кырдаш Кырым татарлары яши. Кырым Россиягә кушылгач, Бакча сарай районы белән Татарстан шефлык итә башлады. Социаль яктан ярдәм кулын сузу шуның бер мисалы, фаплар төзиләр, коммуникация белән булышалар. Икътисади бәйләнешләр ныгый гына соңгы 5 ел эчендә Кырым белән товар әйләнеше 10 тапкырга, Севастополь белән 50 тапкырга арткан. Грузовые автомобили. Татарстан йөк машиналары, көпчәкләре, полицияләр, медицина җиһазлары, азык-төлек саты. Кырымнан безгә парфюмер чистарту эшләмәләре, алкоголь продукциясе килә. Барысы да Татарстанның Кырымга үз конституциясын язырга ярдәм итүеннән башлана. Работа шла. 2 атна дәвамында көндез һәм төне буе эшләде. Кырым конституциясында 95 мадда Татарстан тәҗрибәсеннән чыгып, дәүләт органнары үз эшендә тарихи, мәдәни һәм милли үзенчәлекләргә таянып эш итә дигән норма кабул ителде. 5 ел эчендә Татарстанда даими рәвештә Кырым түрәләре өчен идарә итү курслары оештырыла, йөзләгән белгеч әзерләнгән махсус программа кабул итәләр. Делились с ними самыми необходимыми знаниями. Без үзебезнең алдынгы белемнәребез белән уртаклаштык. Икътисад аерым предприятиеләр ничек эшләргә тиеш, Кырымда кабул итә алырлык, Татарстан үз тәҗрибәсен бирде. Кырым татарларының тарихи һәм мәдәни һәйкәлләренең җыелмасы
Кырым белән Казан татарларының уртак тарихи төркиләрне берләштерергә теләгән Исмагыйль Гаспринскийның язмаларының тулы җыентыгы, барлыгы 20дән артык фәнни хезмәт. Бу Мәрҗани исемендәге тарих институты эше. 5 ел элек алар үз филиалын Кырым фәнни үзәген ача. 3 фән докторы һәм 6 кандидат бар. Үзәк хәзерге вакытта төрле тарихи юнәшләре алып бара. Без 5 томлы фундаменталь Кырым татарларының тарихы әзерлибез. Гуманитар яктан хезмәттәшлек көчле Йолдызлык фестиваленең гастрольләре дә барды. Татарстан районнарыннан ярым утрауга 200 бала бара. Татарстан халкының яраткан ял урынына да үрелде. Узган елда 7 миллион турист булган. Татарстаннан исә 50 мең кеше барган. Айрым ял итүчеләр, профсоюз юлламасы белән баручылар һәм балалар лагерьлары оештырыла. Татарстан белән Кырым арасында бу хезмәттәшлекнең әле башы гына. Ике республиканы бәйләүче нокталар шактый, шуңа да бар өлкәдә дә үсешкә өмет зур. Ойза Шаймарданов, Александр Лобанов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Әмінә Кырымны күрәсегез килсә, Милли музейга килегез. Сонда күргәзмә эшли башлады. Әлеге мәдәни чара Кырым минем йөрәктә дигән проектка 5 ел тулу уңайнан оештырылган. Онда Татарстан һәм Россия төбәкләрендә ясалган эшләр тәкъдим ителә. Рәссамнар тасвирлаган матурлык белән Илдар Сафиуллин да хозурланып кайтты. Оларның ак кагазга кул белән ясалган тылсымлы бер хәрәкәте тамашачыны диңгез буена илтеп куяла. Һәр картина үзенә генә хас сихрилек. Мадияр Хаҗиев Чаллыдан монда 2 картинасын тәкъдим итә. Безнең Татарстан рәссамнары анда 3 ел бардылар. 3 ел бардылар, анда симпозиум шикелле булды. Алар анда рәсемнәр ясап, Кырымны, Күрдистан ясап, Бакчасарай фонднарында, Бакчасарай музейларында күргәзмәләр ясадылар. Арина Чернышова студент, графика дизайнер белгечлеген үзләштерә. Күргәзмәдәге эшләр белән танышу зур дәреска тиңди. Выставка очень необычная. Бу гадәти булмаган күргәзмә. Биредә төсләр бик оста итеп кулланылган. Җәйге мохит, җылылык, яктылык бөркелеп тора. Миңа монда бик ошады. Казан, Чаллы, Түбәнкама, Әлмәт һәм башка шәһәрләрдән рәссамнар килгән. Олар барысы да Кырым минем йөрәгемдә дигән проектта иң яңа эшләрен тәкъдим итә. Этот проект Крым в моем сердце. Бу проект Кырым Россия составына кергәч барлыкка килде. Рәссамнар күңелендә шундый талпыныш уянды. Андагы матур табигатьне, искиткеч гүзәллекне күрсәтәсе килде. Матурлык, яктылык халыклар арасындагы бердәмлек бар да бар монда. Милли музейдагы күргәзмә 20 апрельгә кадәр дәвам итәчәк. Илдар Сафиуллин, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Әйнде Кара диңгез буйларыннан без хәзер карлы, буранлы Удмуртия басуларына күчәбез. Узган елларда күршеләр монда ут уйнатты. Тракторда утырып, мылтыктан атыштылар. Халыкара биатлон ярышы оештырганнары катнашырга белоруслар да килә. Воткинск шәһәреннән безнең материал. Тимер атлар ярышка кузгала. Трасса авыр, түңгәкле. Бер чакрым араны үткәч гаражга кергә, аннан трактордан төшеп пневматик коралдан мишеннәргә атарга кирәк. Һәр ялгыш өчен штраф каралган. Бу өстәмә трасса үтәргә кирәк дигән сүз. Трасса сложная для меня. Трасса минем өчен катлаулы, мин профессионал түгел, шулай да үз көчемне сынап карарга булдым. Кызыксынучылар бик күп бу ярышлар белән. Димәк, тракторчылар һөнәре дә җәлеп итә дигән сүз. Биатлонда 30лап тракторчы ярыша, араларында белоруслар да бар. Минскиның трактор заводыннан килгәннәр. Самое важное здесь биатлонда иң мөһиме мишенга төс ату һәм әлбәттә тизлек, кагыйдә бузуларсыз йөрергә, килергә һәм атарга кирәк. Приехал, вышел с трактора, отстрелялся, сел, поехал дальше. Белоруслар үз тракторларын сынап кына калмыйлар, үзара хезмәттәшлек килешүләре дә каралган. Биатлонда хатын-кызлары гадәттә һәр вакыт алдынгы. Тракторлар белән ярышларда да алар сынатмый. Все показались молодцы. Ярышлар бик яхшы оештырылган, югары дәрәҗәдә. Катнашучыларның һәммәсе дә тырышты. Уңай тәэсирләр генә алдым. Гүзәл затлар арасында җиңүче булып Минскидан Елена Орлова танылды. Ир-егетләрдән беренчелеккә Удмуртиядан Алексей Макаров лаек. Гөлназ Гыниятова, Назир Нугманов, Яңа Гасыр каналы. Иң кызыклы спорт яңалыклары белән студиябызда Илдар Сафиуллин. Илдар, хәерле кич, рәхмәт сүз сиңа. Хәерле кич, Фәнис. Безнең ирекле көрәш буенча Татарстан кызы дөнья күләмендәге ярышта алтын медаль яулады. Менә картинг белән шөгыльләнүчеләр кышкы сезонны яптылар. Спортта бу һәм башка яңалыклар турында кыскана рекламадан соң дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз. В автоцентре «Марка» весеннее обострение. Автомобили Nissan отдаем без наценки. Заберите свой Nissan без переплат на Чуйкова 54Б. Звоните 4 пятерки 3 единицы. За здоровьем в санаторий Ува. Скидка 10% на путевки от 6 дней. Телефон 78 05 71. Санаторий Ува ждет вас.
Сібір трактындагы Ладыкан авто дәүләт программасын кабат эшләтеп җибәрә. Сезнең беренче гаилә автомобилегез 207,169 сумга кадәр файда белән. Программаның гамәлдә булу вакыты шикләнгән. Лада машиналары хуҗалары булырга өлгерегез. Кан авто. Сібір тракты 48. 30 марта в 18:00 Государственный Кремлевский дворец. Большой юбилейный концерт Гузель Уразовой в Москве. 15 лет вместе. С юбилеем поздравят Витас, Сагдиана, Дина Гарипова, шоу «Балет Тодес», звезды российской и татарской эстрады. Билеты на сайте уразова.ру, на сайте и в кассах Кремлевского дворца. Без возрастных ограничений. Апрельнең 3-ннән 6-сына кадәр Камал театры Яршаллы һәм Түбән-Кама шәһәрләрендә гастрольләрдә. Афишада иң популяр спектакльләр һәм премьералар. Билетлар Камал театры сайтында, Энергетик Мәдәният сарае һәм Халыклар иҗаты йорты кассаларында. 12 яшьтән өлкәннәр өчен. Ышанычлы хож операторы Думырты хождан, хож һәм гомрә, кулай бәяләрдән. 8800-555-92-10. 8800-555-92-10. Болгар радиосы тәкъдим итә. Концерт түгел. Мөгъҗиза. 29 март. Пирамида. Башкалардан читтә калма. Килеп күр. Иң көчле боксчылар бу көннәрдә Екатеринбургка җыелды. Россиянең төрле төбәкләреннән килгән иң көчле спортчылар арасында Татарстанның 6 вәкиле пьедесталга күтәрелде. Ирекле көрәш буенча дөнья күләмендәге ярышта Татарстан кызы алтын медаль яулады. Россиянең ирекле көрәш буенча җыелма командасы дөнья кубогын яулады. Халыкара ярыш бу көннәрдә Якутиядә үтте. Финалда безнең спортчылар Ираннан килгән көндәшләрен җиңде. Бронза медальләр өчен барган көрәштә америкалылар японнардан үстен чыкты. Россия спортчылары шулай итеп дөнья кубогы ясы булды. Ил җыелма команда составында Татарстан кызы Светлана Липатова да алтын медаль белән бүләкләнде. Чемпионнарны тәбрик итәбез. Олар хәтта иң көчле состав белән уйнамасалар да җиңү яуларга сәләтле. Зенит Казан ир-егетләр волейбол командасы Енисей клубыннан өстен чыкты. Казанда узган очрашу 3-2 исәбенә төгәлләнә. Россия чемпионатындагы даими этапның ахыргы уенында безнекеләр вакытыннан алда беренче урынны гарантиялый. Иртәгә Зенит Казан чемпионнар лигасының шәрик финалында Польшаның Трефл командасын кабул итәчәк. Автоузышчылар кышкы сезонны төгәлләп куйды. Узыш техникалары кичкенә булса да, егәрлек, җитәрлек, двигательдә 28 ат көче, ул 4 секунд эчендә 100 км кадәр тизлекне җыя ала. Бу төр белән бер кызыксына башладың икән, оннан аерылу мөмкин түгел. Это некая болезнь, которая... Бу үзенә күрә бер төрле авыру дияргә мөмкин. Аны берничек тә ташлап булмый, ничәнче урын алырмын белмим. Һәр катнашучы ярышка килгәндә җиңү яуларга дип килә. Ир-егетләр белән бергә хатын-кызлар да призорнарга дәгъва кыла. Лилия Дәүләтгәрәева бу стартларга бик җитди максат белән килгән. Ул теләсә кемдә зур көндәшлек күрсәтергә әзер. Нужно правильно нажать на газ. Газга вакытында дөрес итеп басарга кирәк. Аз гына сынга каласың икән, мөмкинлекне кулдан ычкындырасың һәм җиңеләсең дигән сүз. Әлеге ярышта җиңү шатлыгын Әнвәр Тутаев кичерде. Узган 6 этаптан соң ул 526 очко топлап пьедесталның иң югары баскычына күтәрелә. Боремся, побеждаем. Көрәшәбез, җиңәбез, бары тик уңай хис кичерешләр генә. Бу спорт чарасында катнашып булган һәр кешегә рәхмәтләремне җиткерәсем килә. Икенче, өченче урыннарда Борис Гарифуллин белән Павел Прокофьев. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе җаваплылыгы шикләнгән җәмгыять Данил Мастер компаниясе. Тиз арада арзанда ягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгыштан көн аяз һәм кояшлы булачак. 6 градуска кадәр җылы. Республикабызда алмашынучан булытлы һава, явым-төшемнәр юк диярлек. Көндез кайбер районнарда температура 6 градуска кадәр күтәрелә. Төньяк чыгышта температура 3 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе Мензелә-Менделеевскида шулай ук явым-төшемнәр көтелми. Чәршәмбе көнне һава шартлары әлләни үзгәрми, төнлә юлларда бозлавык көтелә. Сак һәм игътибарлы булсагыз иде. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта һава торышы уңай саклана. Җилкен яктан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә явым-төшемнәр көтелми, температура 5 градуска кадәр. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта көн кояшлы булыр дип фаразлый синоптиклар.
Халык сынамышларына шансак, бик жылы яз, салкын җәй алып киләдиләр. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе Фармта клиникасы. Термекс Израиль аппаратында авыртусыз һәм операциясыз аденома белән простатитны дәвалыйлар. Телефон 292 66 77. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292 66 77. Артрит, артроз, остеохондроз. Буыннар аурулары бик күп кыйынлыклар китерергә мөмкин. Моннан чыгу юлы бар. Доктор Ост клиникасының заманча технологияләре һәм белгечләре бу проблемаларны авыртусыз һәм операциясыз хәл итәргә ярдәм итәчәк. Доктор Остка язылыгыз. Доктор Ост федераль шелтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын кеше операциядән башка гына дәваланган. Башкалабыз Казанда алмашынучан булытлы һава көтелә. Температура 4 градуска кадәр. Көньяктан талган җил. Атмосфера басымы терекемеш баганасының 764 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 80%. Җирнең магнит каратыныш. Бүгенгә һава торышы турында менә шулар. Сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллина идем. Исән-имин булыгыз.